30 августта зәйлеләр республика һәм шәһәр көнен хезмәттә мотор күрсәткечләр күтәренке кәеф белән каршы алды һәм рәхәтләнеп ял итте. Елдагыча бәйрәм Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында узды. Чара бер юлы берничә урында дәвам итте. Һәркайда җыр-бию, уен көлке булды. Бәйрәмдә район башлыгы Разиф Кәримов, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Николай Нефёдов катнашты. Кунаклар өчен "Минем шәһәрем" күргәзмәсе, тематик фестивальләр эшләде, юбилей атрибутикасы презентациясе әзерләнгән иде. Судагы аквабайк тамашасы күпләрдә кызыксыну уятты. Бәйрәмнең рәсми өлеше төп сәхнәдә "Зәй Илһам шәһәре" дип аталган музыкаль хореографик композициясе белән башланды. Пусть будет жизнь, пусть будет город, смелее, ярче, процветай! Бәйрәмне ачу тантанасында зәйлеләрне һәм шәһәребез кунакларын район башлыгы Разиф Кәримов, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Николай Нефёдов тәбрикләде. Хөрмәтле зәйлеләр, тагын бер тапкыр барыгызны да республика көне белән, Зәйнең 370 еллыгы белән тәбрик итәм. Сезгә исәнлек, саулык, эшегездә зурдан-зур уңышлар һәм бәхетле тормыш телим. Илләребез тыныч, тавыннарыбыз мул булсын. Бәйрәм белән с Днем Республики, с 370-летием родного Заинска. Ура, товарищи! Праздник 370-летия города Заинск, лучезарного города, великолепный праздник. Тому пример вот дети, которые резвятся, которые радуются жизни, которые дают нам пример, что нужно любить тот город, тот населенный пункт, где ты родился, где ты вырос. Сәхнәгә хезмәт алдынгылары, муниципаль хезмәткәрләр, табиблар, гомумән, туган шәһәребезнең чәчәк атуы хакына күп эшләр башкаручылар чакырылып хөрмәтләнде. Хезмәт кешесе бәйгесе җиңүчеләре тәбрикләнде. Филипченко Нина Михайловна. Танылган җырчыларыбыз Марат Галимов, Ясмин, Айдар Сөлейманов үзләренең матур җырларын бәйрәм кунакларына бүләк иттеләр. Зәя Бисе район КВН командасы чыгышы да алкышларга күмелде. Быелгы шәһәр көненең хедлайнеры татар эстрадасының популяр артисты Әнвәр Нургалиев булды. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.